Bunu söyleşiyoruz tutmalar olduğuna göre olmayan söyleşiyorlar hem tutmalar derecede izleyiciler kasap sizin ülken yıllarında başkalarının işlerine analiz yapmasında sıraladık hem de baştan kilesi olanlar aslında kızıksın biteriz. Bu günlerde hakim etken bir şey olduğunda başkalarının işlerine vardı. 2018 yıl sizin için nesnesi bilen isterekli buldu hem bütün bu yılga bağlanan etiklerimiz cevaplandı. Yıl bizning için men oңышлы булды дип әйтәсем килә. Бик күп эшләргә мөмкинлек булды. Аллаһның рәхмәте белән. Кайсы гына тармакны алсак та бик әлләни зур югалтулар түгел, күбрәк табыш булды. Төзелеш булсынмы, төзекләндерү булсынмы, икътисадның торышы булсынмы, авыл хуҗалыгы юнәлешендә булсынмы, алар барсы да инде әлбәттә ниндидер бер адым өстәмә адым белән ел дәврендә үзгә буларак һәм инде өстәмә буларак табу белән генә бәйле булды. Иң куандырганы шул булды инде. Без инде менә елдан ел авыл хуҗалыгы юнәлешендә ниндидер яңалык кертеп барабыз. Һәм инде азакынчы елларны бик зур инвестициялар белән, зур технология белән кергән компаниялар булды. Һәм инде менә нәрсә куаныч, быел инде безнең үткән елда, шушы елда инде безнең Август компаниясе керде. Әле ул үткән елны сөйләшүләр генә иде, ә быел инде безнең реаль эшләрен күрдек. Һәм инде әйтергә кирәк, республикада безнең уровеньда инвестиция ясаган бер генә районда булмады. Чөнки ел дәврендә без бөтен тармакларда 1 миллиардка якын инвестиция ясалды. Авыл хуҗалыгы техника гына әле бу, техникага. Һәм менә безнең бер генә күрсәткеч республикада шушы техниканы алуга субсидия дигән әйбер бар. Дәүләт рәвешендә 1 миллиард акча аңа бүленеп бирелде. Шул 1 миллиардның 200 миллионын Мөслим районы алды. То есть нәрсә әйтәсем килә, 5тән 1 өлеш Мөслимдә. Бу нәрсә дигән сүз, бөтен республикада bütün bulgan investisiyanın 5тән 1 өлеше Мөслимдә. Бу әлбәттә зур куаныч, бу инде безгә тагын да сыйфатлырак эшләргә мөмкинлек бирә. Бер яктан инде бу әлбәттә җир белән эшләү булса, икенче якта бу инде заманча технологияларны куллану. Biz инде Мөслимә безнең елдан төзекләнә моторга баруына өйрәндек, һәм киләсе елда нинди төзелешләр башкарылыр икән? Бу киләсе елга нинди планнар бар төзекләндерү Әйткәнемчә, инде үткән ел безнең өчен инде бик уңышлы булды. Юл төзелеш тармагында тулайым күләм 600 миллионга якын без акча алдык. Менә инде безнең Сәйд юнәлешендә әле без инде бик куанып әле былтырлар беренче адымнар атлай башлаганда, быел без инде дәвам иттек. Инде әлбәттә ул теге төп юлларны төзү белән генә бәйле түгел, авыл эшләренә дә юллар белән керде. Шуңа күрә быел да, менә киләсе елда да безнең 19 елда бу юнәлештә эш дәвам итәчәк. Без инде өстәмә шушы юл төзелешенә бу елдан да ким булмаган акча алдык. Мөмкинлек планнарда безнең инде менә Алла бирсә Исәнсев Актаныш белән Исәнсев авылына хәтлек барып җитәм булабыз без Татбиләрдән. Шулай ук Актаныш юнәлешендә юллар ремонтланачак, Чаллы юнәлешендә ремонтланачак юллар. Бу ни өчен мин юлларга игътибар бирәм? Чөнки нәрсә генә әйтсәң дә икътисадның торышы әлбәттә юл белән бәйле. Әгәр дә ул тыгыз элемтәдә булмаса, авыл белән авыл арасы булмаса, эшләргә бик авыр. Әлбәттә бүген инде технологик һәм техника йөргән вакытта ул юлларның булулары әлбәттә зарури. Шуңа күрә инде юл төзелешендә безнең инде бик матур гына киләсе елга планнарыбыз бар. Төзекләндерү эшләре дә шулай ук дәвам итер дип планлаштырабыз. Иң куандырган шул, инде без төп документны күрмәсәк тә, но инде шушы көннәрдә Алла бирсә аның документы булыр дип без өметләнәбез. Мөслим җирлегендә яңа бассейн сый башладык. Инде бүген аның беренче эшләре менә коймалары куелды, аның инде бүген чокыр казыла башланды. Әйтик, шушы пробный свай сугыла башлады. Әлбәттә инде бу безнең өчен бик зур куаныч. Без инде үтәнәбез шушы 19 ел дәвамында шушы объектны сакка бастырырга. Һәм инде моның кырыенда шулай ук республика программасына кирип, лыжа базасы төзү торган булабыз. Моңа тоже шулай ук 7 миллион ярым акча каралган республикада. Монысы инде планга кирде. Шушы Татарстан урамынан төшеп, Набережный урамы белән арасындагы безнең Вант күпере кырыенда шушы объектны без куярга дип планлаштырабыз. Рәхмәт безнең инде авыл җирлектәрендә дә үзара салым акчалар хисабына бик күп эшләр башкарылды. Инде бүген карасак, эшләре бетеп тә килгән сыман. Менә сезнең күзлектән әле тагын нинди зур проблемаларны хәл итәсе калды һәм киләсе елда нәрсәгә аерым игътибар бирелер микән үзара салым мәсьәләләренә?
Biz инде озакынчы елларны игътибар бирдек инфраструктурага, юллар, утлар, әйтик, зират тирәләре 33 паркына нигез салынды. Ул бик менә мөсибнең үзен генә эшләмибез. Бүген Аллага шөкер, авылларда 33 паркка нигез салынды. Әлбәттә, аның бүген агачлары бәләкәй, бөтен җирдә тротуарда эшләнмәгәндер, ләкин анда Аллага шөкер, балалар уенчыклары, майданчыклары куелды, агачлар утыртылды, өстәмә сабантуй майданчыклары эшләнде. Алла киләчәктә, әлбәттә, халыкка хезмәт итәргән урын булыр дип, һәм инде халыкның яраткан урыннары булыр дип без күздә тотабыз. Озакынчы елны, менә үткән елны, анынчы елны башладык инде бик зур проект су линияларын алмаштыру. Менә быел да республика хисабына Тотбүләр, Тойгилде авылында эшләр эшли алдык. Өстәмә 16 авылда эшләнелде. Ләкин бүген бездә 60-тан артык авыл, аның һәрберсенә инде эше кирәк. Шуңа күрә бу эш әле безнең киләсе 3 елда тагын дәвам итер дигән инде безнең планыбыз бар. Шулай ук быел башладык шундый яңа проект, берничә авылда үзәк булдыру. Мәсәлән, Метрәй авылларында, Карамал авылларында, Тойгилде, Тотбүләр авылларында менә кайда объектлар ремонтланды. Мәсәлән, Шакмакта һәм мәсәлән Тойгилде авылында клуб ремонтланылды быел. Ул клуб белән тукталмадык, аның өстәмә майданчыгында эшләнелде. То есть өстәмә парк ясап, авылның үзәге булды. Менә безнең инде максат шулай ук менә 2 ел эчендә һәрбер авылның үзәген булдырырга. Өстәмә утлар, өстәмә анда нидер халык җыела торган, балалар майданчыгы булып, шуп халыкның җыелып, шунда инде аралаша торган һәм инде авылның үзәге була торган бер урыннар булдыру максат итеп куйдык. Шуңа күрә шулай ук менә бу эшне дәвам иттербез дип уйлыйм инде. Рамил Хәмзәвич, безнең ел саен бит инде районга җиткерелә яңа тораклар төзү һәм аларны файдалануга тапшыру буенча план задание итеп биргән икән, күрсәтмә биргән икән. Әлеге юнәлештә ниләр эшләнде булыр? Быел 8000-гә якын квадрат күләмендә йорт төзелде җирлектә. Бу инде төп мөслим олы авылларыбызда. Ел саен безгә шушы сон бирелә. Бер яктан эш шикелле, икенче яктан инде ул теге бездә халык санына карап аз түгел инде ул. Бу план инде үтәлде. Республика тарафыннан бирелгән. Бу бер яктан план булса, икенче яктан әлбәттә җирлекне күрсәткече бу. Бүген төзелеш бармы? Яшьләребез каламы? Яңа йортлар, яңа тораклар төзеләме? Шул әлбәттә бу шул күрсәткеч. Шуңа күрә инде без бер яктан 8000 квадрат метр төзелсә дә, әле бу эш белән мин мәсәлән шәхси үзем канәгать түгел. Әлбәттә безнең җирлеге өчен 10-12 мең төзелсә, ул вакытта нидер өстәмә яшьләребезгә калырга, әйтик, өстәмә специалистларга килергә мөмкинлек булыр дип уйлыйм мин. Шунысы куандыра, быел 45-кә якын сертификат ала алдык. Бу инде менә шушы авыл хуҗалыгы белән бәйле булган гаиләләр, авыл хуҗалыгы белән бәйле булган оешмаларда эшләүчеләргә мөмкинлек йортларын салырга. 45 гаиләгә сертификат алынды. Бу инде әлбәттә бик зур. Менә без иң күбе 13-нче елга алган идек, 33 кешегә алган идек. Азакынчы елларда инде ул 10, 12, 8 булды. Менә быел 40-тан артык гаиләгә безнең мөмкинлек булды ярдәм итәргә, шушы йортларын салырга. Аннан тыш без инде менә үзегез күрегез, Яңарыш микрорайон дәвам итәбез инфраструктура белән тәэмин итәргә. Быел анда су эшләнелде. Әйтик, без инде ул микрорайон практически уже бетердек су белән тәэмин итү. Электр эшләре эшләнеп бетте. Иң куандырганы республикада иң зур күләмдә 42 миллион акча алып, без анда газлаштыра алдык бу микрорайонны. Иң күп ресурсны без алдык. Шушы газлаштыру ресурсын. Бу инде мөмкинлек бирде. Әле бүген йортларда салынмаган урамнарда су бар, ут бар, юл бар, газ бар. Шуңа күрә инде бу мөмкинлек бирә, әлбәттә җиңелрәк инде йортлар салырга да кешегә. Шуңа күрә бу эшне инде без киләчәктә дәвам иттербез дип. Шуңа күрә менә безнең Яңарыш микрорайонының берничә урамы калды. Һәм инде аэропортта без инде күп балалы гаиләләргә бирелгән майданчыкта шулай инфраструктура белән тәэмин итүне дәвам иттербез дим. Каты көнкүреш калдыкларын җыю җирлегебездә бик яхшы оештырылган әйберне киләсе елдан республикада каты көнкүреш калдыкларын җыю буенча бердәм оператор эшли башлый дип беләбез. Безнең районда бу эш ничек оештырылачак? Мәсәлән, республикада ул инде безнең 2 оператор була. Безнең зонада Гринта дигән оешма эшли башларга тиеш. Аның инде төп офисы Казанда.
Төп офисы Казанда, алар инде шу Каманың бу ягын тулайым 17 районны алар шубын җыеп, үстән махсус полигоннарга җыярга тиешләр. Шуңа күрә менә махсус киңәшмә булды бу мәсьәләдә, тариф җиткерелде. Без әле моңчы 30 сум чамасы акча түләсәк, безнең тариф әле 5 НДС 78 сум. НДС белән булса бу 90 сум була. Һәм бу шәхси һәрбер кешедән ай саен җыелачак. Бу бик зур күләм бу. Шуңа күрә безнең әле менә моңа каршы килеп булмый, бу федераль закон бу. Моны безгә хәзер ничектер теге проблемасыз эшләтеп кенә җибәрә кирәк. Шуңа инде без менә бу гыйнварда, февральдә очрашасы җыеннарда, халык авылларда да җиткеребез дип торабыз. Мөслимдә дә очрашасы булачак. Махсус графикларда үзгәрде дип уйлыйм инде мин. Районда спорт дирекциясе эшли башлады. Әлеге оешманың нинди максатларда оештырган әйтеп үтсәгез, Ибраһим ханым. Алсакынчы елларны республика ярдәме белән, үзебезнең бюджетның мөмкинлеге белән, әлбәттә үзебезнең инде иганәчәләребез белән бик күп инфраструктура объектлары төзелде. Парклар, скверлар, нидер махсус спорт комплекслары төзелде. Мәктәпләрдә булган инфраструктура, әйтик авылларда булган инфраструктура. Әлбәттә алар ниндидер халыкка хезмәт итүдә булырга тиеш. Максат бит аларны төзеп куйгана түгел, әлбәттә алар инде халыкка хезмәт итәргә тиеш. Шуңа без инде менә бер яктан үндибез, теге халыкка төрле тәкъдимнәр бирәбез, ләкин барбер әйдәп йөрүчеләр кирәк. Менә бүгенге дирекциянең да төп максаты әйдәп йөрүче структура булырга тиеш ул. Менә районда үтә торган бүтән чаралар, әйтик мәдәният бәйле булган, спорт белән бәйле булган, балалар белән бәйле булган, әйтик өлкәннәребез белән бәйле булган чаралар киләчәктә тулайым шушы дирекция аркылы үтәргә тиеш дигән без инде максат куйдык. Әлбәттә инде ул бүгенге көндә беренче адымнарын атлый. Бүген инде ул булган шушы инфраструктураны эшләтү инде аларга максат куелган. Менә кояшлык булсын ул, Тукай скверы булсынмы, Курай паркы булсынмы, Пушкин скверы булсынмы, алар барысы әлбәттә хезмәт итәргә тиешләр. Спорт комплекслар, бассейннар, төрле таулар, әйтик катоклар, алар барысы хезмәт итәргә тиеш, алар инде гади торырга тиеш түгел. Шуңа күрә шушларны контрольдә тотып, һәм халыкка хезмәт итү, һәм ниндидер өстәмә әйтик чараларны уздыру өчен шушы дирекция төзелде. Бүгенге көндә анда 5 кеше алынды эшкә. Аларның инде максат менә шушы масса күләм чараларны оештыру. Менә бүген Аллага шөкер катокны җибәрдек аларның ярдәме белән. Чыршы майданчыгы тулайым аларның карамагында. Шулай чаңгы трассасы эшләнелде Яшлыкта. Скандинав таяклары белән йөрү шулай ук өстәмә кертелде. Төрле әйтик больницаларда, өлкәннәр йортында башка төрле инвалид балалар белән бәйле булган чараларны мизгел һәм башка төрле структуралар белән бергә алар инде җыелып, ниндидер чаралар эшли башладылар. Әлбәттә беренче адымнар гына әле. Киләчәктә әйткәнемчә инде без аларга максат куябыз. Менә үзебезгә хас булган, үзебезнең җирлеккә хас булган мөмкинлекне, әйтик матурлыкны халыкка җиткерү өчен туризмда аларның бер юнәлеше булыр дип без инде өметләнәбез. Шуңа күрә киләчәктә әйткәнемчә менә бүтән масса күләм чара мероприятиеларны алар үткәреп, ниндидер программа төзеп, аны бюджетка салып, без инде ниндидер бер әйдәп баручы структура булыр дип уйлап торабыз. Ибраһим, сез әхлак юнәлешендә программа эшләячәк дидегез. Менә бу программаның сез җирлегегездә ничек күз алдына китерәсез? Менә азакынчы елларны эшләү дәверендә шундый мин нәтиҗәгә килдем. Чынында безнең бер яктан материаль ягыбыз уңай якка үзгәрә, ләкин рухи якта без инде бик зур проблемалар күрәбез. Кешенең канәгатьсезлеге, үзенә үзе кул салу. Менә без үткән елны берничә киңәшмә үткәрдек. Республикада мин инде иң зур саннар демим, ләкин бүген башка сыймый, 20-шәр, 30-шәр кешене югалтабыз, кеше үзенә үзе кул сала. Ни сәбәпле? Яшьләр аның арасында бар. Дөньясы да килгән, ләкин эштә ниндидер канәгатьсезлек барлыкка килгән. Ниндидер проблема барлыкка килгән. Ул проблеманы без шиша алмаганбыз, аңа ярдәм итә алмаганбыз, аңа аңлата алмаганбыз, аңа мөмкинлек булды микән, юк микән. Ләкин шулай ук, мәсәлән, бүген безнең мохтаҗларыбыз бар. Физик яктан ниндидер авыру булган, яисә инде инвалид булып туган, аларга без ярдәм итәбезме, юкмы? Менә бер яктан дөнья яхшылана, ләкин арабызда
бик авыр яшәгән кешеләребез бар. Алар белән без ничек мөгамәләдә? Бер яктан дөньябыз яхшыра, икенче яктан без аңа ничек карыйбыз? Менә әле күптән түгел генә без Тауга, Абзал форумында тау шуар өчен машина куйган идек. Ну, бер чишну кийинү өчен инде автобус китереп куйган идек. Аны бер көн эчендә җимереп чыктылар. Без моңа бу ни сәбәпле, бу проблема? Без бит инде уңайлы булсын дип куйдык. Ләкин ниндидер бер әйтик җәй эчендә тәртипсезе, нидер үзенең әйтик агрессиясын шушы автобуста чыгаргандыр инде. Ләкин бу проблема. Кемдер кемгәдер каршы әйтә, кемдер кемгәдер яный куркынычлык белән. Шуңа күрә менә буларның бөтенесен күздә тотып, без чыннан да бу мәсьәләгә тирәнрәк игътибар бирергә инде үзебезнең эш юнәлешен алдык. Бер яктан икътисадның үсешен тәэмин итәргә кирәк. Чөнки туктамакка гына җырлап була, ач тамакка улап кына була. Икенче яктан дөнья яхшыргач, аның рухи ягы да үзгәрергә тиеш. Кешенең әхлагы үзгәрә тиеш. Ул берсен-берсе хөрмәт итәргә тиеш, яратырга тиеш. Бүген бернинди әйтик, берәү дә берәүнең малына, милегенә кызыгырга тиеш түгел. Ул аңа тияргә тиеш түгел. Һәрберсенең шәхси дөньясы тулы булырга тиеш. Сакланган булырга тиеш. Әлбәттә, аның өчен әхлакның үсеше дөрес булырга тиеш. Менә шуларны без дөресен күздә тотып, без инде менә шушындый махсус бер юнәлеш үзебезгә алырга планлаштырдык. Шушы ике юнәлеш. Берсе әйткәнемчә икътисадның үсеше, җирлектә икътисадның үсеше мөмкинлек бирер инде, эш урыннары барга кидергә, инде өстәмә эш әйтик предприятиелар булдыру, бизнесны да җәлеп итү, тагын өстәмә әйтик налоговый база булдыру булса, икенчесе шушы булган милекне саклап, шушында матур итеп тормыш кылырга. Кеше канәгать булса, изләнмәсә, булган әйберне дөрес итеп кулланса, булган әйбергә риза булып яшәсә, аны шул вакытта аның бәхете дә булыр инде. Кешенең күңеле катылану, без аны инвалидлар дикатысының баклаучы башында да сүз алып бардык. Кешенең күңеле катылану һәм кыйммәтләр үзгәрүнең сәбәпләрендә дип уйлыйсыз алайса. Һәм кеше күңеленә бу мән ничек барып җитәргә, ничек йомшартырга? Менә без шушы декада инвалидов булганда марафон игълан иттек. Марафон игълан иттек һәм марафонда тәкъдим иттек шушы мохтаҗ кешеләргә акча җыярга, ярдәм итәргә. Без беренче көнне марафон көнне 128 мең акча җыйдык. Бүген районда 1900 инвалид статусында булган кеше, 1920 кеше. Шуның 200-дән артыгы беренче группа, 600-дән артыгы икенче группа. Бик мохтаҗлары бар. Бик ярдәм сорый торганнары бар. 10 ел буена урамга чыкмаган ДЦП диагнозы балаларыбыз бар. Ни өчен чыга алмыйлар? Чөнки махсус коляскаларга кирәк, ул 100 мең тора. Инсулиновый помпаларга кирәк, ул 100 мең тора, 160 мең тора. Шуңа күрә ул корректировать итәлми үзенең инсулиннарын. Аңа дәүләтнең әле мөмкинлеге юк. Шуңа без инде кешегә әйдәгез ярдәм итик дип чыктык. Ләкин без игъланны биргәнбез, ләкин кешегә инандыра алмаганбыз. Менә безнең җәмгыятьнең бүгенге состояниесе шундый. Әле без әзер түгел. Менә җәмгыять кайчан җитлеккән була? Аның арасында тигезлек һәм мехрибанлык булганда, берсе белән берсе арасында. Әгәр дә кеше кешене хөрмәт итә икән, кеше кешене ярата икән, ул аңа ярдәмче була икән, бу вакытта бу җәмгыять җитлеккән була. Әгәр дә җәмгыять һәрбер кеше үзенең шәхси дөньясы белән яши башлый икән, ул ябылып бетә дә, аның күңеле тарая. Күңеле тарая. Моңа менә монда шушы программаларның да файдасы булыр дим. Кеше уйлый бит, садака бирсәм, минем малым кимер дип уйлый. Ләкин садака биреп кешенең малы кимеми, аның ортагына ул. Ни барда аның күңеле киң арта. Ләкин кеше аны аңлап бетерә алмый. Монда инде безнең аңлату эшләре җитмидер дип уйлыйм. Шуңа күрә менә безнең абруйлы булган, халык белән сөйләшә ала торган кешегә үз өстенә йөкләмә алып, әлбәттә менә бу чыгышлар, чыгымнар, сөйләшүләр булсын ие. Мин уйлыйм, безнең менә бу сөйләшүләр кимеде, аралашулар кимеде. Шуңа күрә менә газета, телевидение, радионы бөтен кеше укымый бит. Шуңа күрә кеше арасында укганда да безнең инде сөйләшүләр күбрәк ниндидер шәхси мәсьәләләр белән бәйле, иҗтимагый мәсьәләләр белән. Чынында сәясәткә күбрәк кирип китәбездер. Кеше белән бәйле булган мәсьәләләр әзләп дип уйлыйм мин. Яңа елга теләкләрегезне дә җиткермәссез микән безнең тыңлаучыларыбызга, газета укучыларыбызга, телевизор караучыларыбызга, мен район халкына? Мин инде яңа елга килгәндә нәрсә әйтәсем килә. Әлбәттә, тормыш ул шундый вакыт инде ул
Аның инде теге адәм баласы туу бу дөньядан киткәнче, онсыйн аның бер гомер булса, һәрбер туган көн бер гомер, һәрбер туган ел бер гомердер инде ул. Без ничектер өйрәнгән инде һәрбер елны башларга, елны йомгакларга, ул инде теге әйтик, дөньяви ел белән башланганда инде 1 январьдан башлана, 31 декабрь белән тамамлана инде ул. Кемдер нәрсәгәдер өметләнә инде, ләкин һәрбер туган көн үзе бер яңа ел инде ул. Мен әйтәм бит, минем өчен инде һәрбер туган көн ул яңа көн, яңа ел, яңа тормыш, инде ул минем өчен бәйрәм. Шуңа күрә мин ниндидер максат белән үзем өчен, шәхси үзем өчен ниндидер вакыт белән бәйләмим. Шуңа күрә минем өчен инде мөгаен яңа ел хисе ул юктыр да. Минем өчен көндәлек яңа ел инде минем. Һәрбер туган көн минем өчен яңа ел. Эш рәвешендә калганда, әлбәттә, ниндидер нәтиҗә ясау инде ул эшкә. Өчен анда инде Аллаһка шөкер эшләгән эшләребез күп булды. Ел дәврендә инде без аларны җиткерергә тырыштык. Ниндидер махсус бер интервьюда гына әйтеп бетерә торган түгел, аларны инде ел дәврендә без аны әйтеп килдек. Шуңа күрә аларның уртак бу нәрсәгә әйтсәң дә безнең уртак хезмәт булды. Шуңа бер-беребезгә рәхмәт әйтә торган бер мөмкинлектер инде ул. Мөмкинлектер ел дәврендә эшләгән эшләргә. Киләсе елга нәрсә әйтәсең килә? Әлбәттә инде еллар хәерле килсен. Ел күләм, дөнья күләм тынычлык булсын. Нәрсәгә әйтсәң дә берәү дә сугыш теләми. Менә бүген инде әйтик безнең илгә карата ниндидер махсус илләр тарафыннан һөҗүм бар, ниндидер санкциялар дибез. Ләкин бу безне әлбәттә бердәмлекне тәэмин итәргә тиеш. Без кайчан көчле булабыз? Бергә булганда гына. Тармак булганда, ничектер әйтик, аерым шәхес булып яшәгәндә, аерым хуҗалык булып яшәгәндә, или аерым дәүләт булып яшәгәндә, әлбәттә безнең беркайчан да көч булмаячак. Без бердәм булып кына яшәгәндә, безнең әлбәттә көч була. Бердәм көч белән һәр вакытта шикләнделәр, аны хөрмәт иттеләр. Менә безгә дә, менә мөслимебез өчен бердәм булып, шушы җирлеге өчен хезмәт итәргә тиеш. Җумһуриятебез, җумһурият өчен, илебез, ил күләм бергә булып яшәсә, тыныч булса, ул вакытта Аллаһка шөкер тынычлык булыр. Шуңа күрә инде әлбәттә минем дә иң зур теләгем илләрдә тынычлык булсын. Тынычлык булса, һәр вакытта инде тормыш була, ниндидер өстәмә эшләр эшләп була, ниндидер яңалыклар кертеп була, ниндидер өстәмә объектлар төзеп була, яңалыклар, яхшы эшләр эшләп була. Шуңа күрә әлбәттә инде бер иң мөһиме тынычлык булсын. Тынычлык булса, әлбәттә бөтен эшне эшләп булыр. Кеше үз дөньясын табырга тиеш. Шуңа күрә камиллекнең чиге юк. Без инде үзебез тарафыннан тагын инде әйткәнемчә шушы өстәмә объектлар буенча өстәмә җирлегебезне төзекләндерүдә хезмәт кылырбыз дип уйлыйбыз инде бергә шушы халкым белән. Авылларыбызда тагын өстәмә эшләрбез дип уйлыйм. Һәрбер ел инде безгә уңайлы тормыш китерсә иде, һәрбер яшәгән көнебез уңайлырак булсын, безгә файда гына китерсен дип әйтәсем килә инде, шатлык китерсен дип, кайгылар килмәсен инде. Шуңа күрә менә шушларны күздә тотып, мин инде һәрбер кешегә саулык, сәламәтлек телисем килә, гаилә иминлеген телисем килә. Хыялланган тормышта хыялларыбызны тормышка ашырырга насыйп булсын барыбызга да. Нидер махсус көн белән генә бәйләмәсә кирәк. Көндәлек рәвештә үзебез тырышып хезмәт кылсак, әлбәттә инде ул тормышка ашыр дип уйлыйм. Шуңа күрә инде аның өчен әлбәттә иминлек кирәк, саулык, сәламәтлек кирәк һәм тынычлык кирәк. Хәерле кич, хөрмәтле телевизор караучылар, Мөслим телевидениесе үзенең тапшыруларын дәвам итә. Эфирда сездән килгән котлау хатлары буенча төзелгән бүләккә җыр тапшыруы. Котлау хатлары белән сезне мин, Лилия Шәймиева, таныштырырмын. Табигатьнең аклыкка төренгән вакытында иң якын кешебез, кадерледән кадерләниебез, Тугаш авылында туып үсеп, бүгенге көндә Түбән Табын авылында гомер итүче Вәгызова Гөлсия Хөснивардан кызы якты дөньяга тәүге авазын салган. 27 декабрьдә кадерле әниебезгә 50 яшь тулды. Әти-әнисе өчен ул көтеп алган сөю җимеше, туганнары өчен яраткан апа, сеңел була. Безнең өчен күңел назларын, хәер фатихасын, ихлас йөрәктән бүләк итүче кадерле, газиз әниебез ул. Әниләрдән дә кадерле, газиз, сөекле зат юктыр бу дөньяда.
Син безнең өчен яшәү чыганагы. Күктәге якты кояшыбыз, якты фәрештәбез син безнең әни. Без синең белән горурланып, сиңа сокланып яшибез. Син бик кешелекле, гадилегең белән өстен. Йөзеңдә һәр вакыт елмаю балкый. Ачык йөзең нур сибирти. Җиһанны балкытып яшәүче кояшка тиң кеше син безнең әниебез. Күңелеңдәге назыңны безгә, балаларыңа тигез бүлеп бирәсең. Күңел җылыңны, ярдәмеңне һәр даим тоеп яшибез. Икебезгә дә белем биреп, безне әти белән икегез зур тормыш юлына аяк бастырдыгыз. Мең рәхмәт сезгә. Оныкларың өчен яраткан дәү әни син, газиз әниебез. Тәрәзәләрдәге кар бөртекләре кебек, гомереңнең һәр бер мизгеле чәчәкләргә күңелсен иде. Һәр көн сиңа бәхет, куанычлар гына китерсен. Балаларыңның, оныкларыңның игелеген күреп, безнең күңел җылыбызны тоеп, озын-озак яшәргә Ходай насыйп итсен иде үзеңә. Тән сәламәтлеге, күңел кирлеге, гомерлек юлдашларың булсыннар. Син безнең өчен һаман да яп-яшь, безнең өчен дөньядагы иң гүзәл, иң изге, иң кадерле зат син әни. Безнең күрке, тормышыбызның яме, акыллы киңәшебез булып гомер ит. Рәхмәт сиңа, йөрәк җылың белән, кабызганга бәхет кояшын, күңел тынычлыгы, ныклы саулык булсын һәр чак гомер юлдашың. Гөлсия апа, сезне гомер бәйрәмегез белән котлап, иң изге теләкләрен балаларыгыз Раил, Таня, оныкларыгыз Альберт, Айдар җиткерде. Бу теләкләргә барлык туганнарыгыз да кушыла. Якыннарыгызның җылы теләкләрен алдагы җырга кушып сезгә бүләк итәбез. Туган көнегез котлы, мөбарәк булсын. Bugün bizde olu beyram, eniyemin beyrami. Biz balalar kütüp aldık senin tuğan gününe.